Hayırlı erте, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Халык наказларына ихтибар. Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина Актанышта сайлаучылар белән очрашты. Сәламәтлек үз кулларында Түбән Камада 3-нче Буын университетында хатын-кызлар өчен дәвалау курслары ачылды. Миллион розалар күпме табыш китерә. Бәйрәм алдыннан ни өчен чәчәкләргә бәяләр арта. Татарстанда яшәүчеләр керемнәр турындагы документларын 30 апрельгә кадәр тапшырып бетергә тиеш. Бу торак тапшырудан акча алучыларга гына кагыла. Узган ел андыйлар саны 3500 кеше булган, барлыгы 363 миллион сумлык хисап ясалган. Быел декларация кампаниясе 1 январьда старт алды. Эш НДФЛ буенча декларация документларын 30 апрельгә кадәр тапшырырга мөмкин. Татарстанлылар салым суммасын үзләре исәпләп чыгарырга тиеш. Әгәр документлары ведомствоның шәхси кабинеты аша тапшырсаң, сумма автомат рәвештә исәпләнә. Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина Дакар ралли марафоны җиңүчесе КамАЗ Мастер командасы белән Актанышка килде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тәкъдиме белән оештырылган бу очрашуга халык сайлаучысы Дакар 2021 авто узышы чемпионы булган йөк машинасына утырып сәяхәткә чыккан. Тулырак алдагы язмада. Быел гыйнвар айында Дмитрий Сотников җитәкчелегендәге КамАЗ Мастер командасы экипажы Дакар ралли марафонында йөк автомобильләре арасында җиңү яулаган иде. Халык үз геройларын танып белергә тиеш. Очрашуда мәктәп укучылары, технологик техникум студентлары катнашты. Чаллы КамАЗ Мастер командасының 35 яшьлек пилоты Дмитрий Сотников Илгиз Әхмәтҗанов белән аралаштылар. Кымчыларын узган иң яхшы йөк машинасын карадылар. Кунаклар белән бергәләп фотосурәткә төштеләр. Россия Дәүләт Думасы депутаты район актив алдында закон чыгару эшчәнлегенең мөһим нәтиҗәләре турында сөйләде. Хатын-кызларны якынлашып килүче бәйрәм белән котлап истәлекле бүләкләр тапшырды. Birinci urunda devletimizin sosyal-iqtisadi üsüşü, balalı hayırlar ülke, bunlar, kişi kamputta biznesga yardım gösterdi burçlar. Районның төрле өлкәләрендә эшләүче җитәкчеләр халыкны борчыган күп кенә проблемаларны күтәрделәр. Түки авыл җирлеге башлыгы Рамил Рудинов авылда яшьләр өчен спорт белән шөгыльләнергә, спорт комплексы төзүдә ярдәм итүләрен сорады. Коммун сервис Актаныш җәмгыяте директоры Римма Кустова Совет чорында ук барлыкка китерелгән торак коммуналь хуҗалык системасын төзекләндерү буенча Россия программаларының кирәклеген әйтте. Балалар иҗат үзәге директоры Илнур Хуҗин Актанышта Дәүләт Думасы депутатына балаларга техник иҗат белән шөгыльләнү өчен кванториум булдыру тәкъдиме белән чыкты. Башкарма комитетының социаль агарту бүлеге башлыгы Альберт Мансуров авыл җирлегендә мәдәният йортларын ситләндергәннән соң җиһазлау өчен дә федераль ярдәм сорады. Депутат очрашуда яңгыраган сорау тәкъдимнәрне өйрәнеп, проблемаларны чишү, хәл итү өчен Дәүләт Думасына федераль хезмәтләргә мөрәҗәгать белән чыгачагына ышандырды. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге. Башка хәбәрләргә күчәбез. Татарстан музыка мәктәпләренә мәдәният ил күләм проекты буенча 106 миллион сумлык уен кораллары алынды. Республиканың 14 белем бирү учреждениесенә дә яңа музыка уен кораллары кайтарылган. Шулай ук республикадагы 8 авылда мәдәният йорты төзелгән һәм Чаллыда Курчак театрына капиталь ремонт ясалган. Бу хакта Татарстанда ил күләм проектларны гамәлгә ашыруны күзәтеп торучы Республиканың икътисад министрлыгы хәбәр итә. Шулай ук үткән ел Татарстанда ил күләм проектлар буенча гомум белем бирү, музыка һәм спорт мәктәпләре, медицина учреждениялары, урман хуҗалыкларының моддый техник базаларына гытылды. Аларга кирәкле җиһазлар алынды. Республикада ил күләм проектларны гамәлгә ашыру дәвам итә. Быел әлеге максатларга тагын 23 миллиард сум акча тотырга җыйналар. Буар районының Яңа Чәчкәп авылында ата-баба нигезендә исемләнгән китапны тәкъдим итү кичәсе булды. Ул 20 ел элек нәшер ителгән басманың дәвамы. Китап авторлары әйтүенчә, әлеге басмада киләчәк буынга тапшырырлык күп мәгълүмат тупланган. Бүген безнең Чәчкәп өчен шуннан да зур бәйрәм Чәчкәп авылы өчен. Авыл җирлеге тарихына багышланган икенче китапны тәкъдим итү чыннан да бәйрәм. Рәис Нәгыймуллин бу эшнең башлангычында торучыларның берсе.
Китапта авылдагы һәр нигез, анда яшәүчеләр турында мәгълүмат бар. Һәр нигезгә аерым бер бит бирелгән, һәм шул бит белән авылыбызның халкын берләштерергә, туган тумачаларны табырга, аныкларыбызга менә киләчәк буынга, үзебезнең шушы әби бабайларыбызның традицияләрен тапшырырга һәм бер-берсенә дуга кылышырга дигән ният белән шулай итеп оештырылган китап бүгенге көндә бу безгә бик зур мәгълүмат, бик зур шатлыклы көн. Икенче басма өчен мәгълүмат күп еллар дәвамында туплана. 200 ел элек дөнья күргән туган туфрак җылысының дәвамы булды ул. Шушы Бикмуллин Нурлаби башлап җибәргән эшнең дәвамы. Ул инде туган туфрак җылысы дигән китапны чыгарган иде үз исән чагында, ләкин 2001 елда вафат булды. Аның менә кул язмасында авыл советы секретары булып эшләгәндә җыеп калдырган мәгълүматларга таянып мин менә шушы китапны оештырып чыгалдым. Кичәгә беренче басылып чыккан китапның авторы Нурулла Бикмуллинның улы һәм кызы да кайткан иде. Әтиләренең эшен дәвам итүче авылдашларына алар рәхмәт сүзләре җиткерде. Әтинең материалларын кулланып, һәм инде үзе эзләнеп, һәм Рәис абыйның әнисе Миния апаның хезмәте бик күп монда. Чөнки алар әтинең эшен дәвам иткәннәр. Бүгенге көндә шуны туплап, барсында материалларны туплап, шушындый матур авыл шаҗәрәсенең дәвамын бастырганнар. Рәискә бик зур рәхмәт. Миния апаның хезмәте бик зур монда, Улыгыны җәннәттә булсын. Рәис белән менә Камил хәзрәт бик каты булышып, алар икәүләшеп инде бу китапны чыгаручылар алар. Ата-баба нигезе дип исемләнгән китап әрегә 200 дәнә. Авылда һәр йортка берәр китап исәбендә бастырылган. Киләчәктә аны тулыландырып, күпләп тә нәшер итәргә исәпле чыгаплылар. Тәкъдир итү кичәсе матур җырлар, кунаклар чыгышы белән үрелеп барды. Киләчәк буынга мирас булып каласы китап белән бик горурлана авылдашлар. Алсу Сәмигуллина, Гакыйб Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. Республикабызның мәдәни тормышында әһәмиятле вакыйга. Татарстан язучылар берлегенең чираттагы 19-нчы съезды булды. Кырылтай 4 елга бер үткәрелә. Ул 2020 елның майында ук узарга тиеш иде. Илдәге вазгыять сәбәпле аны язучылар берлеге идарәсе 1 елга шигерде. Язучыларның һәр кырылтайы җәмәгатьчелектә зур кызыксыну уята. Татарстан язучыларының 19-нчы съездына каләм ияләре, рәсми кунаклар Тинчурин театр залына җыелды. Безнең Татарстан язучылар оешмасы ул иң зур иҗади оешма. Татарстанда түгел, бөтен Россия буенча да. Шуңа күрә безнең җаваплык та зур. Театр залында барган төп майданчыкка видео элемтә аша берлекнең Чаллы һәм Әлмәт бүлекчәләре кушылды. Татарстан язучыларына республикабыз президенты сәламләвен президент аппараты җитәкчесе Әсхәт Сафаров җиткерде. Бүген кырылтайда кабул ителгән карарлар күпмилләтле республикабыз әдәбияты өчен бәрәкәтле тәрбияш бирер дип ышанып кала. Татарстан язучылар берлегенең 19-нчы кырылтайына уңышлар, барлык каләм әһелләренә яңа иҗади казанышлар, бәхет, сәламәтлек, игелек һәм иминлек теләде. Махсус кунак буларак съездда туган телләрне саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе, Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов катнашты. Язучыларга дәүләт бүләкләре һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Бүләкләнүчеләр арасында 2020 елда вафат булган истәбар язучы Шаһинур Мустафин да бар иде. Дәүләт бүләген улы кабул итеп алды. Шулай ук арабыздан киткән язучылар аягүрә басып искә алынды. Рәис булу иң беренче урында куелырга тиеш түгел. Иң беренче урында язучылар берлеге нинди булырга тиеш. Без аны күтәрү өчен, аның авторитетын, дәрәҗәсен күтәрү өчен ниләр эшләргә тиеш. Аның халык белән аралашуы ни дәрәҗәдә, аның хакимият белән аралашуы ни дәрәҗәдә, аның дөньяга чыгуы ни дәрәҗәдә. Аның тәрҗемә бүлеге үзәге булырга тиеш шиксез. Инглиз теленә, урыс теленә, төрек теленә, төрки телләргә. Менә бу юнәлештә без татар милләтен дөньяга чыгаруда да бер зур эш алып барырга мөмкин язучылар берлеге.
Шулай ук инде аның әлбәттә анда проектлар бик күп, заманча алымнарга күчәргә кирәк. Хәзер инде күреп торасыз, интернет челтәрләрендә төрле алымнар бар. Язучылар мәдәниятыбызның ныклы терәге булырга тиеш. Берлеккә көчле лидер кирәклеген мәдәният министры Ирада Аюпова искәртте. Халкыбыз һәр заманда үзенең язучыларын, шагыйрьләрен хөрмәт итте. Татарстан хөкүмәте дә, мөхтәрәм президентыбыз Рөстәм Миңнеханов язучыларны, берлекне һәр даим кайгыртып тора. Яңа рәис вазифасына 4 кандидат тәкъдим ителде. Алар Рәмис Әймәт, Вахид Имамов, Рафис Кырбан һәм Иркаил Зайдулла. Әмма яңасын сайлаганчы элеккеге рәис үзе идарә иткән чорда берлек башкарган эшләргә хисап тотты. Сәхнәгә шулай ук кандидатларны яклап чыгыш ясаучылар да күтәрелде. Безнең Татарстан язучылар берлегенең рәисе итеп, безнең күренекле шагыйребез һәм безнең әдәбиятыбызның төрле жанрларында уңышлы эшли торган һәм укучылар яратып укый торган әсәрләр иҗат итүче тәшәббүс әйтмәкче булам. Ул Иркаил Зайнулла. Идарә әгъзалары яңа рәисне яшерен юл белән сайлауны кабул итте. Тавыш бирү нәтиҗәләре буенча Татарстан язучылар берлеге рәисе итеп Иркаил Зайдулла сайланды. Яңалык кертергә исәп бар, чөнки ул минемчә язучылар берлеге бинасы яшьләрнең дә, картларның да без бит төрле язучылар, төрле телдә язабыз хәтта. Ул туган йорт кебек булырга тиеш, ул шаулап торырга тиеш. Заман технологияларына, таләпләренә туры китереп, татар әдәбиятын дөньяга тарата, таныта белү кирәк. Иң мөһиме, Татарстан язучылар берлеге корылтаенда кабул иткән карарлар милләтебез үсешенә өлеш кертсен иде. Ә монысын инде киләчәк күрсәтер. Ләлә Зайнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Безнең Татарстан дәүләт радиокомпаниясе Русфон хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Узган юлы сез Ратмир Фәрхетдиновка ярдәм иттегез. Барыгызга да зур рәхмәт. Бүген исә Чаллыдан 11 яшьлек Виолетта Шайдуллинаның тарихы. Кызның колаклары авырта, ул бик начар ишетә. Кичекмәстән операция ясарга кирәк. Виолетта беренче карашка сәламәт бала, кечкенә колагын кыска итеп кистерелгән чәчләре арасына яшереп йөри. Мәктәптә башка балалар күреп алып, үзеннән көлмәсеннәр өчен шулай итә. Кызның якыннары һәм сыйныфташлары гына уң як колагының ишетмәвен белә. У нас уже комплекс, вот мы стрижемся под коры. Ул менә узган атнада гына күз яшьләренә тыгылып өйгә кайтып керде. Кемдер рәнҗеткән, башка мәктәпкә бармаячак диде. Кыз шундый колак белән туа. Йөклелек вакытында бернинди тайпылыш булмый. Шулай да Виолетта сөйләшә башлый. 7 ел кыз логопед белән шөгыльләнә. Дөрес, ишетү сәләте юкка чыга. Хәзер саңраулыкның 4нче стадиясында тора. Без ишетү үзәгендә исәптә торабыз. Ел сайын тикшереп торалар. Бу диагноз куркыныч, анда шиш барлыкка килергә мөмкин. Алар операция вакытында гына күренә. Хәзер Виолетта 5нче сыйныфта укый. Тарихны һәм туган телне бик теләп өйрәнә. Олимпиадаларда, конкурсларда катнаша, китаплар укый. Америка клиникасы табиблары ярдәм итәргә риза булган. Виолеттага операция кирәк. Ул колак пластик сыңлы ясап калмыйча ишетү сәләтендә кайтарачак. Violetta is a 10-year-old female. Виолеттаның бер як колагы зарарланган. Ул атрезия һәм микротия дип атала. Бала гомерлеккә саңгырау булып калырга мөмкин. Без клиникада кызны дәвалый алабыз. Сез гаиләгә матди яктан булышсагыз, без бик теләп булышыр идек. Операция кыйммәт тора. Виолеттаның әти-әнисе якыннарыннан да кредитка да акча алып торганнар. Тик ул җитми. 1,97,000 сум җыярга кирәк. Чаллыдан килгән гаилә өчен бу зур сума. Бу операция дөньяны ишетергә, сәхнәдә уйнарга, кыскасы тулы тормышта яшәргә хыялланган кыз өчен мөгъҗиза булачак. Мондый мөмкинлекне без бергәләп булдыра алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзен язып SMS җибәргә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Ойзля Батырханова, Полина Лисина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Сәламәт һәм матур булу серләрен ачалар. Түбән Камада 3нче буын университетында укучы хатын-кызлар өчен дәвалау гимнастика дәресләре эшли башлады. Биредә инде 8нче елын сәламәтлек факультеты эшләп килә. Дәресләрнең берсендә хәбәрчебез дә булып кайтты.
Хотын кызлар беренче карашка гади генә күнегүләр ясыйлар. Нәкъ менә алар пенсионерларга үзләрен формада тотарга ярдәм итә дә. Түбән Камала Разия Хайруллина гимнастика түгәрәгенә 5 еллап йөри. Гимнастика бөтен яклапта, бөтен хәрәкәтләрдә безнең рассчитано дыханиягә да чтобы бөгелеп, сыгылып, шулай дип сыгылмалы булырга инде. Яшәсе килә инде, йөресе килә, йөгерәсе килә. Дәүла гимнастикасы дәресләрен Флүрә Кармишина алып бара. Тренер белдерүенчә, пенсионерлар өчен күнегүләр махсус. Аларны дәрестә генә түгел, өйдә оныклар белән дә башкарып була. 1, 2, 3, 4. Дәресләргә 30-га якын студент йөри. Гимнастикадан тыш хатын-кызлар Сафхауга чыгып Скандинавия йөреше белән дә шөгыльләнәләр. Яңа студентларга да 3-нче буын университетында шат булачаклар. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар. Язның иң матур бәйрәмнәрнең берсе халыкара хатын-кызлар көненә дә санаулыгына көннәр калып бара. Чәчәк белән сату итүчеләр өчен урак өсте башланды. Бәйрәм алдыннан бәяләрнең кимүен көтергәме юкмы? Хәбәрче без ачыклады. Бу кибеткә чит илдә үскән үләле чәчәкләре күптән инде китерелмәгән. Узган атнада ук чәчәкләр белән шыплап тулган фуру машиналарының озак тикшерүләр сәбәпле Россия чикләрендә тоткарланулары турында хәбәрләр таралды. Хәзер матурлык дефицитта. Была проблема с розами, с тюльпанами сейчас очень проблема. Роза чәчәкләре белән проблемалар булды. Ләлә чәчәкләрендә алмадык, бер ай инде китерүләрен көтәбез. Мондый хәл Татарстанның күп кенә кибетләрендә күзәтелә. Флористларның чәчәк запаслары февраль уртасында ук бетә башлаган. Хәер, федераль таможня хезмәте Россия ишегендә чәчәкләрне тоткарлауны кире кага. Чынлыкта базарларга чит ил товарлары сыңарып килә. Зур сәүдә үзәкләрендә чәчәкләрне сайлау мөмкинлеге бар, тик бәяләре арткан. Мәсәлән, Кения яки Эквадор розалары өчен күп акча түләргә кирәк. Бу сатучыларның нәфесе түгел дип аңлаталар. Тәэмин итүчеләрнең таләпләре шундый. Тәэмин итүчеләр Россия чәчәкләрен сатып алу бәяләрен дә күтәргәннәр. Чит ил розаларына һәм ләлә чәчәкләренә бәяләр 2 тапкыр диярлек күтәрелгәч, булар да тәвәккәлләгәннәр. Экспертлар фикренчә, кайбер чәчәкләргә бәяләр 40%-ка арта. Димәк, сатып алучылар санында кимергә мөмкин. Ә бит чәчәк бизнесы вәкилләре өчен бу бәйрәм миллионлаган сум табыш алу вакыты. Ания Габадуллина, Вадим Струминский, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. 30 ел эшләп килүче Аккалфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының эшчәнлеге күп кырлы. Ана һәм бала, күп балалы гаиләләрнең хокукларын яклауда, татар гаиләсен саклау аша татар милләтен үстерүдә, гореф-гадәтләрне, телне саклап калуда төп юнәлешләр нинди? Татарстан радиосындагы пар канатлар тапшыруының чираттагысы шушы көн үзәк мәсьәләләргә багышланды. Радио тыңлаучыларның сорауларына оешма җитәкчесе Кадрия Идрисова җавап бирде. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Кадрия Раисовна. Хатын-кыз дөньяның тоткасы дибез. Бу сүзләрнең мәгънәсен искә алып узыйк әле. Хатын-кызны дөньяның тоткасы һәм хатын-кыз инде ул шул кадәр хатын-кызны югары сыйфатлы итеп һәм җиһанда бердән-бер алиһай зат итеп, инде безнең язучыларыбыз да, биек дин әһелләребез дә, биек улпат затларыбыз да милләтебезнең бик матур мәгънәле фикерләр җиткерә. Чынлап та Ризаетдин Фәхретдиннең бер сүзен, бер фикерен генә искә төшереп үтәсем килә. Монда бала тәрбияләгән ана, баланы тәрбия кылган бала, ул милләт сакчысы ди. Чынлап та менә шушы фикерләрне бергә җыеп, нәтиҗә ясасак, чынлап та алиһә шундый зат итеп хатын-кыз күрсәтелә. Чынлап килгәндә, әйткәндә, җанлыдан җан ярала ди. Чынлап та менә хатын-кыздан җан ярала. Хатын-кыз бәбине алып кайтучы, хатын-кыз баланы табучы һәм шул ук вакытта хатын-кыз нәсел калдыручы. Аның икенче ягында искә төшерәсе килә. Ирләр, хатын-кыз янында ирләр булганда гына бу нәфис затлар, менә шушы сез әйткән фикерне куәтләп торучы затлар, көчле дә, илаһи да
һәм нәзбирекле дә шул ук вакытта, һәм тиешенчә тәрбия бирүче дә була алалар. Кадрия районына оешманың бүлекләре татарлар күпләп яшәгән бөтен урыннарда да бармы? Милләтне, телне саклауда, үстерүдә нинди юнәлешләргә таянасыз? Чынлап та безнең оешманың бүлекләре бик күп. Хәтта бик югары зур саннар әйтергә мөмкин. Ләкин мин ул саннарны әйтмим, чөнки алар көннән-көн үсеп тора. Чөнки бүлекләрнең бүлекчәләре барлыкка килә, безнең чит илләрдә дә, регионнарда да, менә регионнардан үзебезнең Татарстаныбызда да, бөтен җирдә дә безнең бүлекләребез бар. Менә гаҗәп хәл ул. Хатын-кызның бүлекләре, бүлекчәләре бик тиз үсә. Бу юнәлеш халык өчен кирәк. Чөнки алар телне җәелдерү, шул ук вакытта гореф-гадәтләрне, йолаларны үстерү, һәм инде тәрбия ысулларының төрле яклап менә киң җәелешен бер җепкә туплап, халыкка җиткерү һәм халыкның тартылуы да менә шуңа күрә ул кирәкле булган өчен һәрберебезнең генында бу әйберләр бар, ләкин инде без моны югалтып бетереп, шәшеп бетерә яздык. Менә шуңа берәмтекләп без бу әйберләрне җыябыз һәм тәрбияле татар гаиләсе төзү менә оешмабызның төп эшчәнлеге. Әйе, сез җитәкләгән оешманың эше кылачлап бетерерлек түгел. Быелгы әһәмиятле проектларыгызга да тукталсагыз иде. Менә без эшли башлау белән иң беренче татар гаиләсенә игътибар итеп, иң беренче шәҗәрәләргә тукталдык. Чөнки шәҗәрәне белмисең икән, дин әһелләре өчен шәҗәрә 10 буынга хәтле белү фарыз, бындай халык өчен инде 7 буынга кадәр. Шул шәҗәрәләрне белү, туганлык җепләрен арттыру һәм шул ук вакытта балаларга тапшырып калдыру. Менә моның буенча безнең бик күп эшләнә. Хәтта без татар кызчыгы, татар малайын үткәрәбез бөтен дөнья буйлап. Менә хәзер безнең мартның 15-нә һәр җирлектән ничек үткәрелгән бөтенсеннән дә хисап киләчәк. Безнең Казанныкы, менә Казанның бөтен балалар бакчалары буенча, районнар буенча сайлап алынды 12 кыз, 12 егет хәзер, кызчык һәм малайлар. Һәм менә без 9 көнне утырып, шулардан да 6-сын сайлап алабыз. 6 кызчык, 6 малай. Телләренә карап. Тиздән язның беренче кояшлы бәйрәме, халыкара хатын-кызлар көне, бәйрәм теләкләрегезне дә ишетәсебез килә. Мин иң беренче теләгәм сәламәт булыйк барыбызда. Һәм һәрберебездә парлы булыйк, гаиләле булыйк. Әти-әнигә карата, балаларыбызга карата булган тәрбияне, телне, гореф-гадәтләрне, үзебезнең миллилекне сеңдерү безнең эшебез, әниләр. Менә шул яктан да кирәкле, уңышлы эшләр эшләп, бергә матур итеп гамәл кылып, сәламәт булып, тигез булып, бала тәрбияләүдә әтиләр белән әниләр бергәлектә булып эшләсәк иде. Бәйрәм белән сезне. Матур, күңелле бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Кадрия районына әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Ак калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенге сезнең белән саубулашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә иртәнге 9 тулып 20 минутта очрашырбыз.